Кукмарай районының Вахит авылында Мөхәммәтша белән Гайшәбикә гаиләсе яши. Мал-туар осрап, яшелчә, җимеш үстереп көн күрәләр алар. Чокыр башында буыннан-буынга күчеп килгән нәсел җирләре дә була. Зур елгасына Хисами бабабызның Кәсәй дигән кушаматын биргән авыл халкы. Ул җирдә иген үстергәннәр, күп төрле агачлар үскән, каен җиләге, җир җиләге җыйганнар. Хәзер анда урман инде, наратлык. Мөхәммәтша белән Гайшәбикәнең 3 баласы була. Миннекәй, Асылбикә, Гөлбикә. Шәмсылбикә абыстай бик мактап сөйли иде Мөхәммәтша белән Гайшәбикәне. Алар бик матурлар, юмартлар, авыл халкын җыеп елга 2 тапкыр аш уздыралар. Шушы гаилә тәрбиясендә үскән 3 балалары да бик хезмәт сөючән, юмарт булып үсеп җиткәннәр. Миннекәй көтү көткән, зур быргысында уйнап уяткан халыкны. Сәйдә исемле кызга өйләнгән. Алар да әти-әниләренең эшләрен дәвам иткәннәр. 4 балалары исән-сау үсеп җиткәннәр. Гөлширә, Миннегали, Тәскирә, Миннебай. Өйләре 2 катлы булган. Беренче катында үзләре яшәгәннәр. Буйдан буйга сәке шунда барысы тезелешеп йоклыйлар. Бер урында зур сепаратор көйләп куелган. Шунда көн сайын авыл халкы сөт аяктырган, йөртергә йөргән. 20-дән дә артык була идек. Чиратлашып, сәкегә тезелеп утырып сөт аякта идек дип сөйләде. Күршедә мулла гаиләсендә үскән кыз Миннегөл абыстай. Авылда иң шәп беренче сыйыры Миннекәй бабайныкы. Миннекәй бабай инде ул үзе көтүче булды. Аның бер кызы бар иде. Авыл башына кирип менеп кычкырып җибәрәдер. Бөтен авыл җаңгырап тора иде. Авылда шушының хатлы бер кызы бар иде. Шунда кычкырыр иде. Җаным. Малларны аш кайтармады ул. Малларын тойдырып кайтарды. 30 литр бирәдер яларның сыйыры. Хәзер безгә саттылар, без алган идек. Безгә килгәч 10 литрга калды. Менә бәхет төшеп бит ул. Менә бәхет төшеп бит ул. Шулай итеп, Асылбикә дә инде кияүгә бармыйча гомер итте. Анда инде Гөлбикә дә сифарат аертып, анда бер дә җибнәдләр инде алар сөт майдан катыктан шәп сыйыр асрагач. Менә ул шул Алланың кушуыдыр инде. Менә Миннегөл апай, Сәйдә әбине дә белгәнсездер, сез может, каян килде микән Сәйдә әби? Кайсы авылны кылды микән Сәйдә әби? Сәйдә әбине дә беләсездер инде сез. Сәртекнеке бугай ул. Сәртекнеке? Кайсыдыр байда хезмәт иткән бугай ул, име? Әйе. Аның исемнәре башыгызга кирип калмадымы? Нишәсе? Исемнәре, аның әтиләренең исемнәре. Менә? Бар мәлме? Менә бит. Менә бит исемнәре. Сырыйбыз бит. Исемнәре дә бар мәлме? Бар. Нишә булмасын? Бер кеше таба алмый, Миннегөл апай беребезне сорамаганбыз. Бер кеше белми, бернинди архивта юк. Апай әйткәч кызыксындым, мин бит шәҗәрәләрне дә тизим. Хәзер Яны ничек? Ей Аллаһ тайгы бит инде. ул вакытта без тыңламаганбыздыр инде. Без ишетмәгәнбез инде. Менә Мөхәммәтша бабаның атасын белмим инде. Хисами. Габдулла улы Мөхәммәтша. Аның каршы Гайшәбикә. Кем кызы булгандыр ул? Мөхәммәтша улы Миннекәй бабай. Аның каршы Биби Сәйдә. Кем кызы булгандыр инде менә аларын белмим инде. Аннары Мөхәммәтша бабай кызлары Гөлбикә тәтә белән Асылбикә тәтә. Гөлбикә тәтә инде Миннур апайның анасы була. Аннары Миннекәй абыйның уллары Миннабай абый белән Миннегали абый. Бушка оектып, бер нәрсә дә алмадылар алар. Бик юмарт кешеләр иде дип елмая абыстайыбыз. Икенче каты агачтан мәчет хезмәтен үтәгән, авылның барлык ир-аты намаз укырга җыелганнар. Сәйдә эшкә бик җитез булган. Хөсәйнова Галият тәфсиләү буенча, чибәрлек, чисталык, өлгерлек, уңгарлык буенча аңа тиңнәр булмаган.
Урак урганда да аның артыннан җитешә алмыйлар. Кыйтәләрне дә бик матур куйган. Кыска гомерле булдымы, әллә күз тидеме, яшь килеш бала тудырганда үзе дә, баласы да бу дөньяны калдырып киттеләр. Бик шәнләдек без аларны, дип сөйләде Галиятә. Мин гомер буена андый яхшы, матур, акыллы, юмарт, эшчән, ярдәмчел булган кешене очратмадым. Менә әниегез Миңнегөл шуңа ошап килде, диде. Сәйдә ризыкны да бик тәмле пешерә иде, барыбызга да, бар яктан да үрнәк булды ул. Миңнекәй бабабыз 86 яшькә кадәр яшәде. Миңнекәев Миңнегали, Миңнекәй улы әнисе Сәйдә 1918 елда Вахит авылында туган. Башка балалар белән бергә өйдәге эшләрне эшләп хезмәт сөючән булып үскән. 1938-1940 елларда Камчаткада армия хезмәтен үти. Аннан кайткач Фәхретдин байның кибетендә сатучы булып эшли. 1941 елда сугыш башлана. Безнең әтиебез Миннебайның абыйсы Миннегали абыебыз сугышка китә. Ленинградта барган бәрелешләрдә авыр яралана, госпитальдә ята. Бераз уңайлангач тагын сафка баса. 1942 елда Сталинград фронтында хәбәрсез югала Миннегали абыебыз. Рәхмәт сиңа, Миңнекәев, Миңнегали Миңнекәевич абыебыз. Бар нәселебез исеменнән илебезне, өебезне, җиребезне яклап, хәбәрсез югалган булсаң да, безнең рәхмәтләр табарлар сине. Барып җитеп, үттеп кирип җаныңны яктыртырлар. Мәңгелеккә чиксез рәхмәт бар нәсел җаннарына. Миннекәев Миннебай Миңнекәевич. Туган елы 13 ноябрь 1926 ел. Күкмара районы, Вахит авылы. 1943 елда фронтка китү өчен үзен военкоматка барып, 1925 елда туган итеп яздыра һәм фронтка китә. НКВДда хезмәт итә. Коми асыр, станция Шихилина. Политрук була. Повар хезмәтендә үтәргә туры килә. Безнең авыллар күп булган анда күп кешенең исемнәрен әйтә иде, тик икесе генә истә калган Хаҗар Рафигы Гомәрнең Миннегылы. Әти барлык солдатларны да яхшы ашаткан. Гомер буе аңа рәхмәтле булдылар. 1950 елда туган авылына кайта. Горурланып, ватаныбызны саклауда зур өлешләр кертеп, армия сафларында да хезмәт итеп, илебез өчен, кешеләр өчен бик зур шатлыкка ия булган җиңү хәбәре белән туган авылы Күкмара районы Мулланур Вахитов элеккеге Бүлиле авылына, нәсел җиренә, гөл чәчәкле алма, бәрәңге бакчаларына, кадерле туганнары, әти-әнисе яшәгән туган үскән өенә кайткач, бөркеттәй көчле, зур гәүдәле, кыйгач кашлы, бик матур, суздырып, гармунда уйнатып, үзе уйнаганга үзе кушылып, матур да, дәртле дә, шатлыклы, бар табигатьнең авазларын, хисләрен тойдырып, чыңлап торган тавышы белән бик моңлы итеп җырлаучы егет Миңнекәев Миннебай Миңнекәевичне колач җәеп, шатланып каршы алалар. Барысы да галифе чалбарлар киеп, избашка, хәзергечә клубка кайтып кергәч, Миннебайга авылның барлык сылу кызлары гашыйк булалар бер карашта. Эх, миңа гына караса, мине генә озата килсә ярар иде диеп, хыялланалар, колактан колакка пышылдашалар диеп, искә төшереп сөйләде Рәйсә Миннекәевага. Подвалда бәрәңге аралаганда Зарип абзый улы Ихсан Менәвәрәсе. Бәлки, тәтәбез Тәскирәнең теләкләре кабул булгандыр. Авылда почтальон булып эшләүче кызны күргән сайын
Их, бу кыз безгә килен булып килсә иде диеп теләгән ул. Чынлап та, күпме сылу кызлар арасыннан шушы почтальон булып эшләүче бик акыллы кызны әниебез Миңнегөлне сайлап ала. Әтиебез Миңнебай үзенә ышанычлы тормыш иптәше һәм туачак балаларының әнисе итеп. 1951 елда 9 сентябрьдә Миңнегөл исемле кызга өйләнә. Күкмара районы Одай авылында Әгъләмҗан мулла белән Хатирә абыстай гаиләсендә 1930 елның 10 октябрендә туган кыз. Ул вакытта Вахит авылында яшәүче, бабасы Гарифулла, әбисе Хадиша тәрбиясендә яши. Почтальон булып эшли. Әтисен мулла булганы өчен кулга алалар һәм төрмәгә алып китәләр. Оннан алда уллары Зиннур вафат булган. Хатирә абыстай бу авырлыкларга түзә алмыйча шәйләп китә. 1908 елда туган Хатирә әбиебез 1940 елда бу якты дөньяны калдырып китеп бара. Әниебез Миңнегөлгә 10 яшь була. 3 кыз бала дөм ятим кала. Хатирә әбиебезнең әнисе Хадиша әбиебез шәяүләп 15 километр җирне Ухалла арбасына 2 кызны Миннур белән Әлфинурны утыртып, Миңнегөл әниебез арба артыннан этеп, 3 кызны үз өенә алып кайтып тәрбияли Гарифулла белән бергә. Bir кыз биргән идем, Аллага шөкер, 3 кыз алып кайттым дип юата үзен Хадиша әбиебез. Әгъләмҗанның Хатирә белән бергә тырыш хезмәтләре белән булдырган барлык мал-мөлкәтне, йорт-җирне, мал-туарны, кош-кортны барысында үзләренә ала коммунистлар. Дәүәтебез, бабайыбыз Исрафилов Әгъләмҗан Исрафил улын күп эзләгәннән соң Казан төрмәсенең архивында таптык фотосын. Шушы фотографиядан киендердек бабайыбызны мулла киеменә. Күкмара районы Одай авылы кешеләре үзләренең мәчетләренә Әгъләмҗан исемен бирергә теләгәч, аның мулла исемен кайтарып үзенә бүләк иттек. Одай авылы мәчетенә Әгъләмҗан Исрафил улының фото сүрәтен. Миңнебай белән Миңнегөлнең бәхет шатлыклары булып бер-бер артлы 6 балалары туа. Камил, Рафик, Рәзилә, Рәйсә, Рауилә, Рөстәм. Әтиебез Миңнебай белән әниебез Миңнегөл гомер буе колхозда эшләделәр. Әти колхоз рәисенең ярдәмчесе иде. Узак еллар армияда хезмәт иткән чорында бик күп орден медальләр белән бүләкләнгән. Спасибо прадеду за победу. Әтиебез дә, әниебез дә бик юман, ярдәмчел кешеләр иде. Барлык күрше карчыклары Мизифәт тә, Нәҗифәт тә, Рабигат тә, Гайфәт тә, Әдият тә, Асия апай, Зәмзәмия апай. 5 баласы белән бергә бездә ашап-эчеп, күбесе айлар буе бездә яшәде, үз өйләре булса да. Күрше бала-чагада бездә булды. Безнең янга килеп шашка, шахмат, домино, башка төр уеннар уйнап сыйланып утыралар.
Әниебез камыр ризыкларын бик тәмле итеп пешерде. Йон, мамык чигерләделәр тәтә белән икесе, шәл бәйләделәр, тегү тектеләр, шигү шиктеләр, бияләй носки бәйләделәр. Үзләре белгәннәрнең барысын да безгә өйрәттеләр. Әле бит алар көне буе колхоз эшендә булдылар. Яшел-чәчелектә, җиләк-җимеш бакчасында, басуда һәр гаиләгә берәр гектар, бүленеп биргән бәрәңгене дә казып тапшырасы, 1 гектар борчакны да чабасы, ул вакытта бөтен эштә кул хезмәте белән башкарыла. Көн саен Миңнегөл тәмле ризыклар әзерләп, Шәмсулвика абыстайга, Менәүәрә апайга менгерә, үзе шуннан Нәсел чишмәсенә барып су алып кайта. Өйдә гаиләсе дә бик зур. Килен булып барганда ишле гаиләгә 11нче кеше булып килә. Өйләре 2 катлы, бик чиста, юмарт кешеләр каршы ала аны яратып. Миңнекәй гаилә башлыгы 5 вакыт намаз укый, ит ризыклары ашамый. Миңнегөл аңа учак ягып, кишер, суган кыздырып, аерым кичкенә чуенда, башкалар өчен зур чуенда аш пешерә. Килен ашың бик тәмле булган дип мактап ашый Миңнекәй. Миңнегөл үзе үстергән яшелчәне, җиләк-җимешне, тузлаган кыярларны, умарта, балын, сөтен, каймагын, эремчеген Янил базарына алып барып сата. Ат, сыер, сарыклар, кәҗәләр, казлар, тавыклар, үрдәкләр асырыйлар алар. Ел сайын сабан туйларга бик күп кунаклар кайта, Миңнегөлнең өстәле тәмле ризыклар белән тулып тора. Авыл халкы аларны әле дә сагынып искә ала. Без шушы гаиләдә туубызга бик горурланабыз. Әтиебез Миннебай, әниебез Миңнегөлгә, тәтәбез Тәзкирәгә, май тәтәбез Гөлширәгә, барлык нәсел булырга шиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Нәсел җырыбыз. Песня родовая. Җирене күкне бары кылучы, шиксез акыл иясе ул, Адәм угылы Хауа кызына. Бары кылучы бер Ходай ул. Гөл бакчалы жұмақ җирене бүләк итте алларга ул, Аманәт сүз әйтте ата. Яшәгез гел шул жұмақта, яратылы җиргә инде, балаларны кочып алды, шул ярату хисе белән. Бер артлы бала туды, шул балаларның баласы минем әти әни булды. Миңнебай һәм Миңнегөлдән 6 бала җирдә туды. Миңнебай һәм Миңнегөлдән 6 бала җирдә туды. Балалары Камил, Рафик, Рәзилә, Рәйсә, Рәвилә, Рөстәм, бер-беренә ярдәм итеп, мәрхәмәтле булып үсте. 6-сы да җитәкләшеп, 6 юлдан атылап китте. Аерылса да барган юллар, күңел белән бергә алар. Камиллеккә ымтыладыр, Камил атлы абыебыз, мәңгелеккә яшәү серен эзләп күп акыллар җыя. Үз гыйлеме көче белән күп кешегә шифа кыла. Йөрәгенә салып саклый 5 баланы Рафик абый, ничек кенә ярдәм итим мин аларга диеп яши. Күп кешеләрне дәвалап,
Рафик абай данылы булды, жерден көктен кішілерден. Зур рәхмәткә ия булды. Рәзилә біз барыбызны ерақлардан тыйып яши, туғаннарға, балаларға. Әнни хисіні беруші ол. Манты білән іш пішмақны, атқазанған пішікші ол. Иркенні хисілі, саф көңілі, ашық езілі қыз бала ол. Рәйсә исімлі қыз бала, жерден ғыратылап бара, керекке шақта туғаннарға. Көңіл ишіккелерін аша, күшілі кеңешілері білән, тұрмышқа юлларын аша, кімінер аңаны қышана. Өзі юлынан туры бара, бишініші бала мен өзім, Рауилә дейіп бесім алдым, туғаннарым бірлігінде. Өзім тілегенше яшим, нәсілім білән мен бірге. Өз жерімді рәхәтті яшим. Алтыншы бала біз Рүстем, баян ойнап жырлап яши, көңілі білән туғаннарға. Рәхмәтлі болып ұлы яши, ұста қоллары білән ол. Мастерский ішлер ішли, балаларының балалары, инді жерде дүния көрді, яши алар келер рәхәттә. Барысы да ол жерінде, яши біз келер рәхәттә. Барыбызда өз жерімізде. Рәхмәт сізге тиенне, бір балалар исімінен, яшисіз сіз мәңгілікте. Бізнің көңілләре бізде, яшисіз сіз мәңгілікте. Бізнің көңілләре бізде. Рәхмәт сиңа изге отта, кішіні бар қылғаның үшін, мәңгі яшәгіз балалар дейіп, ирек бергенің үшін. Мәңгі яшәгіз балалар дейіп, ирек бергенің үшін. Рәхмәт сізге. Рәхмәт мене бабы, шындай яқшы, ақыллы малай өстіру үшін. Рәхмәт. Малайларым бітірісілі, Аллаға шүкір, ішмітарып бізерге бұла, шындай яқшы тұрмышта. Рәхмәт. Сәлінік саулық сізге, мене бабы. Амин, рәхмәт өзіңізге. Ярый, сау болыңыз. Зор ғалымда, güzel жеріміздің өзегінде кеңейіп, тамыр жайып, шексізлікке құлаш жайып, өсе нәсіліміздің оғашы. Ғұрланып, шатланышып, буыннардан буыннарға туып, мәңгілікте жерде яшайбыз біз, һәр біріміз өз нәсіл жерлерімізде. Меңнібай һәм Меңнігүл, Меңнікаевлар нәсілі бит біз.